Сәлем дуслар, безнең Казан кайный подкастының 13-нче чыгарылышы. Без яңадан менә Аудио Казан студиясында. Аудио Казан студиясында Рекламная интеграция Ильястан. Икенче тапкыр Ильяс безгә кунакка килә, Радиф, ничек булды ул? Мин аны аңламыйм. Рәсмәтегә барың кунакта китә алмый. Китә алмаган кунак. Ильяс бүген кемгә кунакка килде әле монда? Нешенче елдык безнең тиздән 14 октябрьдән Таткульт фестның лабораториялары башланып китә. Музыкаль лабораториясы хәзерге вакытта җыелып беттеме инде заявкалар? Заявкалар килде. Без аларны бүген ачып, тыңлап карыйбыз. Барлыгы ничә заявка килде? 120дән артык кеше инде. Димәк, бу музыкантлар, шагыйрьләр, анда җырчылар, инструментистлар, бөтен кеше гомән дәсен иҗатка гашык булган. Кагылышлы булган. Гомән музыка белән ничек тә булса шөгыльләнгән кешеләр. Алар башлаганчы ике сүз белән генә аңлатып китәсезме? Нәрсә ул лаборатория? Һәм анда нәрсә була? Менә бу матур студияда, мәсәлән, безнең катнашучылар үзләренең яңа җырларын иҗат итәчәкләр. Аларга төрле экспертлар булышачак. Мәскәүдән, Петербургтан, Уфадан, Нальчиктан, Минводидан килгән экспертлар. Алар белән бергә монда яңа җырлар яздырачак. Димәк, кара, шагыйрь, музыкант, аранжировщик, бергә җыелады, композитор. Кеше җыела, аларга инде без белем бирәбез. Белем башта инде белемнәр бирәбез. Мәсәлән, инде музык инструментлар бар безнең татар тарихында, инде музыка булган инде яисә. Мәсәлән, безгә кирәк, мин бик гурлана бер белән Нальчиктан килә Red Recordings исемле лейблдан егетләр. Алар менә шуны Кавказда яшәп, андагы теге черкеслар, чеченнарларның җырларын яздыралар. Борынгы җырларын, чөнки алар безнең аерымлы бураларак, ул җырлар сакланган. Кеше теге вакытта кебек җырлый. Әле дә җырлый, һәм аларны яздыралар. Интернетка бушлай салалар инде. Бәлки акчага да бераз акча эшле. Әмма алар үзләре шулай үздектән йөриләр менә бу таулар буйлап. Һәм менә без аларны чакырдык, безгә бирегез инде бер бәлки ярдәм, ничек менә безгә дә кушырга бу татар һәм менә заманча тавышларда да килбәсе нәрсә килеп чыгар дип инде. Һәм менә шулай илһамланып, һәрбер команда җыр яза инде. Без һәрбер атнаны, һәрбер команда бер җырны язарга тиеш. Безнең 2 атна бар, димәк, безнең 8 җыр булырга тиеш нәтиҗәдә. Димәк, 2 атна эчендә 8 җыр иҗат ителәчәк төрле командалар белән. Димәк, 126 заявка килде. Шул кешеләрнең ничәсен алдыгыз? Әле алмадык. Димәк, 120дән артык заявкадан кайберләр үзенең сылтамасын дөрес куймаган, кемдер кабатлана, һәм аларны алып ташлагач 116 калды. 116 кеше һәм шушы 116 күп инде безнең Казан өчен күп. Мәсәлән, бу бит һәр кемдә 120 белән чагыштырганда 4 кеше генә ялгышкан дигәнем. Булай бер 10 кеше ялгышкан. Мин белмәдем, 116 кеше бармы бездә Казанда музыка белән шөгыльләнүче. Менә димәк бар. Татарчага кызыксынган шуны. Менә димәк, бу 116 катнашучыдан түгел, заявка биргән кешедән без инде 60тан 70кә якын ниндидер игътибарга лаек кешеләрне сайлап алдык. Чөнки хәзерге этапта бу сайлауларда экспертлар катнашачак, безнең кураторлар. Ягъни без бу исемлекне кураторларга җибәреп, алардан бәя алабыз. Ягъни кем кайсы катнашучыга нинди бәя бирә, һәм аларны суммалап иң яхшыларын сайлап чыгачакбыз. Туктале, буларның 70 кешенең ничәсе җыр яза? Менә хәзер аңлатабыз. 16 кеше кирәк. 16 кешесе. Без күп аңлатабыз, без музыка куймыз, музыка куйык инде. Беренчедән, безнең бер дистәгә якын яхшы, кызыклы, заманча яшь шагыйрьләр җыелды, җыр язучылар. Без аларны Радиф белән үзебез сайлап алдык. Хәзерге вакытта шул әдәбият буенча зур экспертлар. Яхшы. Хәзерге вакытта шагыйрьләрдән 4 шагыйрьне без Радиф белән сайлап алабыз. Калган музыкантларны без музыкаль кураторларга тапшырып, аларның бәясен сорарбыз. Сезнең өчен без шушындый демо сайлаулар уздырып җибәрәбез. Ягъни
гомумән заявкалар биргән кешеләрдән кайсысы нинди музыка яза, нәрсә белән шөгыльләнә икәнен белер өчен без сезгә исемнәрен әйтәбезме? Беренче иң кызыклы үрнәкләрен куеп күрсәтәбез. Мәсәлән, алыйк иң беренчесен. Беренчеләрдән булып безгә Алина Каримова үзенең җырларын җибәрде. Ул җыр түгел, ул музыкаль композиция булып чыкты. Ягъни менә шундый симфония дип атала торган композицияны тыңлап карый алабыз. Безнең радио шунда подкаст радио. Ильяс ФМ. Синең дулкында. Казанда яши. Менің исемім Алина, мультиинструменталист. Скрипкада, пианинода, флейтада һәм калимбада ойнайм. Димәк, аның сәхифәсендә бары тик инструменталь музыка җыелган. Мәсәлән, play дигән җырга басып карыйк. Казанда яшәгәне сизелә әзрәк. Һәм Мырау Батыр сериалын караган ахрысы бу. Каранда трек Tulip дип аталган. Tulip ягъни чәчәк. Ләлә чәчәк. Как раз калимбага шагылган. Ягъни ул тышлыгына ләлә чәчәген куйган, ягъни шулай ук татар бизәкләреннән димәк ул. Аналадин. Син элек беләйдеңме бу кызны? Юк, беренче тапкыр ишеттем. Миңа бик тә ошады, без аңа бик югары бәяләр бирдек. Тамам, бишләр. Алга таба кемнәр безнең йөрәгебезгә үтеп кергән? Айрат. Айрат Нуркаев. Менә монысы бу музыкантны инде Казанда һәм Татарстанда яшәүче диджейлар һәм электрон музыкантлар аны шактый яхшы белә. Тыңлаучылар да төрле электрон музыка сөючеләр дә аны беләдер дип уйлыйм. Аның исеме катнашты бит. Таткульт фестивалендә быел электрон сәхнәдә уйнады һәм аның хәтта үзенең микстейп кебек кичкенә генә альбомы чыкты һәм ул да бездә катнашырга теләүчеләрдән. Кызлар дип аталган. Ул хәзер Әлмәткә күчеп китте, үзенең тагы бер проекты белән шөгыльләнә. Ләкин менә ләкин лабораториядә инде нәкъ менә электрон музыкант буларак катнашырга тели. Дип аңладым. Бу сыйфатлы музыка. Әйтергә була профессиональ хәтта бәлки. Хәтта Татарстан электрон сәхнәсе өчен бу бик зур шундый. Без Айратның кайдыр музыкасын без кайдарын кулланган идек хәтта. Роликларда, кайсы роликларда кулланган. Фестиваль роликларында. Җәйтсездә бәлки, менә җәйтсездә булган. Микрофон куеп. Шуны пикселенен идер. Шундый. Хәзер мен беләнчә ул хәзер әйткән иде кайда бер реклам күргән иде. Мин әйтә, мин альбом язам. Сез җырларга җырлыйсыз икән, дисез җырлыйсыз диде. Миңа языгыз ди. Мин сезнең белән әзер иҗат итәргә, шуңа күрә менә кем үзенең җырчы дип уйлый икән, Татарстанда андый кешеләр бик күп. Аңа языгыз. Языгыз башларга Мостапайс. Әйдә киләсенә. Шундый бик модный тавышлар кулланырга ярата. Кызлар дип атала, димәк, текстның инглизчә. Инглизчә, ләкин ниндидер локаль үзенчәлеген күрсәтер өчен бәлки шулай дип аталгандыр. Хәзер кеше шулай куллана теге башка сүзләрне яза, мәсәлән, инглизчә трек, яки аталган атай, мәсәлән, лёд. Сибирь. Син теге, всё, кызлар. Нәрсә кызлар? Нинди? Ул башысын нинди кызлар икән бу димендеме? Шундый провокация. Әйдә киләсе трекны куып карыйк. Тагы бер треге аның Fashion Kid дип атала, мәсәлән. Ягъни мода баласы. Буларның һәрберсе ниндидер үзенең стилендә инде. Аларны бер стильгә кертеп карарга карап булмый. Верканда, джем барларда уйнатыла торган, бәлки Алафузовта уйнатыла торган шундый музыка. Джемда уйнаталар. Джемда уйнаталармы? Анда бит алар чыгыш ясыйлар күпчелеге. Мәсәлән,
Хәзер гомумән мәсәлән Веркта хәзерге җирле музыкантлар менә Веркта чыгыш ясый башладылар. Аларда яңа теге серия концерты башланды инде. Алар ничектер менә аларга урын бирә башладылар. Мин күрдем синең музыкант Баяруның кичәсе була Веркта. Так, әйдә, бу шундый профилларны син күрсәтәсең. Бармы шундый ниндидер үзенчәлекле менә кичә генә утырган и кичә генә утырган, хәзер чыккан. Әйе. Самородок бармы шундый? Так, әйдә табып карыйбыз. Безне шакка торган кешеме? Әйе, бар иде безнең бер шакка торган кеше, кем исеме? Әлбәттә, сез күрсәтәсез монда кемнәрне инде безнең азмы күпме без таныйбыз. Юк, анда беләсең, анда бер егет җибәрдән теге ничек ул комедийный урок. Ул монда түгел. Монда түгелме ул ничек инде ул? Килмәде ул безнең, әйе. Гомумән безнең төп исемлеккә кермәде, ләкин без аңардан бик рәхәтләнеп көлеп алдык кичә. Димәк, аның исеме Нафис Газиев, аның YouTube каналы бар, Нафис Фанк. Аның ничә видео монда? Да йөзләгән видео. Бөтен тормышы монда. Һәрберсеннән 1 просмотр, 16 просмотр. Минемчә без хәзер бик зур теге эш эшлибез, аңа просмотрларга истибез. Һәм мәсәлән, бу трекның исеме Нафис һәм Илфат Любовь татарча. Моны әлбәттә видеосы күрсәтергә кирәк. Ну, үзегез сезләп табырсыз алыр YouTube'да. Нафис һәм Илфат татар хәрефләре белән язмагыз, таба алмыйсыз. Любовь. F хәрефе һәм нечкәлек белгесезләр. Татарча шәһәр. Татарча музыка җыр. Димәк, видеода алар икәүләп би. Син яшисең авылда, һәм шәһәр егете, ничек күрешәбез? Иң мөһиме татар эстрадасы өчен теге о дигән элементын дөрес урында куярга. Күктәге йолдызларны Нәрсә генә җырласаң да о дип куйсаң, инде әзрәк кул чаба башлыйлар. җир шарында Монда барысы да ошый. Костюмнары. Карагыз, Менә бу иң кызыгы YouTube моны ассоциирует Билли Айлиш белән. Аңлыйсыз диме? Хәзер бөтен яшүсмер тыңлый торган музыканы ассоциирует. Моңардан соң ул Билли Айлишны тәкъдим итә. Мәсәлән, менә дисковый мәсәлән. Шмералаш. Бәлки монда сүгенү дә булыр, ләкин карап карыйк. Өмет бар инде. Каналына сылтама бирербез. другие парни. Ой, идут какие-то пацаны, надо хапнуть. Ник монда музыка юк, монда ул үзенең вайнын. Мин аңламыйча бу каядыр Арчада, ниндидер шундый район үзәгендә мәйле яки авылдамы яши, шулай бит монда күренә. Һәм үзе видеолар чыгарып канал алып бара. Әйе, карак, сам инзурысы менә дисковый дэнс 121 просмотр. 121 ул бездән дә күбрәк. Әлеге видеода ул би. С вами диджей Нафис Фан. Я взрываю словно танк. Приготовлю вам буррито. Я шеф-повар номер 1. Все танцуют. Бер 10 ел элек Казанда Number One дигән артист популяр булган иде. Бу number one. Юк. Ул качты һәм нәһә икенче. Юк, әгәр дә ул Number One булса, аның бер 10-20 мең просмотр булыр иде. Аны белми ул number one икәнлеге турында, знаешь? Шуңа күрә ул хәзер ул йөгереп йөрмәй, шундый интернет трэш арт. Здесь должно быть 2 ляма просмотров. Дип язган аның күршесе. Үзе язган. Дариус Файерс. Юк, беләсезме, дөресен әйткәндә, бу бит бик таралган контент YouTube өчен. Ну, башка телләрдә, бәлки. Минемчә, моны просто әле ачмаганнар бу егетне. Зрәсез аны алмыйсыз. Юк, минемчә юк. Мин киресенчә мәсәлән, аны кайда чыгарсан, ул бузыла. Аны КВН-га алырга кирәктер. Ул шундый теплицада яшәп. Теплица яшәгән. Мәсәлән, кешегә гәдә бит күп игътибар бирә башласан, ул бузыла. Ул үз теләгән берне ясый, понимаешь? Шундый ирекле, ул бер җинсезме. Аны булса критика башлар, бу нәрсә бу дип башларлар. Булай килмиләр, булай җырламыйлар дип инде. Монсы аңлашылар, сылтаманы куербыз, әйдә. Бу безнең лирик шигенеш булды. Әйдәгез, кире кайтык әле музыкантларыбызга. Әйдә, мәсәлән, тагын мен кем монда бар? Башка төшегән өчен. Аннары безнең бик күп битмейкерлар үзләренең җырларын, музыкаларын җибәрде. Алар арасында бик көчлеләр дә. Битмейкерлар хәзер бит инде бик популяр алар, шулай бит. Хәзер нинди трендлар бар менә битмейкингда? Бармы шундай әйбер? Менә карыйбыз, битмейкер Роман Ермолаев. Совет кондукта. Бик үзенчәлекле битмейкер. Нәрсәсе белән үзенчәлекле, аны Казан меломаннары
шулай ук интернеттан тыңлап белә. Ул, мәсәлән, иске татар пластинкаларын үзенең драм машинасы теге AKMPC аша яздырып, алардан альбом ясаган иде. Һәм альбом тышлыгына Минтимер Шәриповичны куйган. Без булдырабыз дип язып куйган. Tape Fusion дигән альбом эзләгез интернетта ул бар. Менә без беренче трегын куеп карыйбыз. Әлбәттә, беренче трек без булдырабыз дип атала. Одержал убедительную победу на президентских выборах в Татарстане. Сайлауларга багышланган. Ул хәтта кассета сата икән. Моны кассетада сатып алырга була. Bandcamp аша. 8 евро. Бу кем җырлый? Bu это башкарма иши. Әйе. Кил дип атала. Киркәм, синеркәм. Сездә бит анда кулланган идегез. Алып кил. Ну, беләсеңме, монда бер бугылма иде трек. Бөгелмә бальзамына багышланган җыр. Җыр түгел инде, бу музыкаль композиция. From champagne. Ягъни монда сизлә инде ул сэмплларны бик каты итеп, шундый пычрак итеп кисә һәм бернинди дә матурлыкны өстәмичә турыдан-туры битларга салып чыгара. Карана сказал, без булдырабыз, перевод означает мы можем, что появился, кстати, до Обамовского weekend. Әйе, ягъни бу хәтта әзрәк политологиягә дә Yok, bu просто мактаны. Карале, миңа ошый бу музыкада нәрсә, менә шундый лампабыз бар, демәк теге кытыршы шундый тавышлар. Минемчә бу просто кассетага күчерелгән һәм кассетадан арцифалаш. Әйе, бәлки шулайдыр да, әйе. Ул тулысынча шундый аналоговый драм машинада язылган. Ягъни берни дә компьютер кулланмыйча. Ну, хәзер винил модада. Монда винил гына түгел, монда бәлки кассеталардан да. Юк, менә яңгыраш, менә шундый яңгыраш, кытыршылык, нилек булу ул бит инде хәзерне. Мәсәлән, аның хәтта исемнәре дә кызыклы. Last 3 пишмак of the night, ягъни төннең соңгы 3 пишмагы. Нәрсә турында булырга мөмкин ул? Бу безнең синең белән соңгы 3 пишмагыбыз. Әйе, бүтенгә. Мотоцикл китеп бара. Беләсез, ниндидер булмаган дөнья кебек, әйме? Кашан да булмаган тарих кебек Беләсең, язылган. миңа күз алдына килде шундый фэнтези фильмнар. Һәм гомумән бу ошаган фильмнарга язылган саундтрек кебек. Шулай бит. Нәрсәгә ул саундтрек кебек яңгырый. 70-нче, 80-нче еллар язмалары, алар бик, урыны белән американ я инглиз шундый модный музыкасына ияреп ясалган. Шуңа күрә аларда шундый теге заман рухы бар. Оркестрлар. Yok, кино монда причем. Ну, менә шул кинода актив. Әлбәттә. Һәм кинода популяр, яңгыраган музыка популяр булган, шулай. Һәм киресенчә, популяр музыка кинода яңгыраган. Ягъни музыканы кинога махсус популяр музыканы алганнар. Кеше аны истә калдырсын, аннары кинога барып YouTube тыңласын булмаган, өчен. каян белә инде музыканы. Куйык, мәсәлән. Әйдә, менә мәсәлән, Тәбриз үзе бер исемне сөйләсен. Әйдә, тык. Кемнәр бар монда? Аранжировщиклар, композиторлар бар. Нинди фамилиясе аңлашы Тәбриз? Миңа Баяроши, но аны әйтергә ярамый. Әйдә, менә Морозов Максим Юрьевич кем ул? Ул музыкаль продюсер. Буларак безгә ниндидер үзенең аранжировкаларын Карагыз әле, саунд продюсер ул нәрсә дигән сүз? Музыканы җыятыр. Мәсәлән, кешегә җыр белән, алар аны яздырдылар. Егетләр барысы да әйбәт, ләкин менә бу бас гитараны сез башкача яздырырга тиеш, чөнки ул куплет белән припевның аермасы булырга тиеш. Исемнәсендә минемчә менә монда хор булырга тиеш. Монда яңгыраса саунд продюсер, нинди роль уйный вообще? Инструментлар, музыкаль инструментлар белән музыкаль продюсер шөгыльләнә. Тавышның режиссурасы, тавыш сыйфаты белән саунд продюсер шөгыльләнә. Ягъни музыкаль продюсер сиңа хәтта нинди инструментларны монда кулланырга, нинди музыкантларны чакырырга дип тәкъдим итә ала. Стройкада кебек, 75 кеше эшлейки. Менә мәсәлән, бу видеода нәрсә, менә мин аны паузага куйдым. Бу видеода нәрсә булачак икән күз алдыңа китерә аласыңмы?
Ну мен ойлаймын. Ниндидер үйінде камера қойып, нәрседер бізге көрсетірге жина. Әйе. Ну уни инструмент. Исеме Максим Морозов. Аха. Яғни Қариғали нәрсе көрсетешек бізге. Гитарда уни, мәсәлән. Гусли. Бұл гитара түгел, шынында. Бұл ниндидер этник инструмент. Қара, кстати, Ижевстан келген. Mesela сездім, қояқ, біз кеше тыңлап отырдық музыканы. Бик сифатлы музыка айтып. Қояқ, Самарадан. Айтам, но бик сифатлы айындылы Самарда болғанға. Есі әткемдер Мәскеуден да жіберейді біз қайтта қаризалар. Мен қойдыр бұл мағлумат торалды. Әм кішіға қызық енді біз тәғдим еткәді продюсерлар бұған ештерге. Просто мен тоже бір қора егіт білән сөйлештім. Қора егітіні біз таба алмадық. Ол бәсі нәрсе айта, 3 от, 2 отнамы, 3 отна музыка. Анда мен аңа келені дейдір хабарлар анда қазір. Ол айта 3 отна музыка білән шығыланырға, бұл бит қиял, типа. Мен ойлаймын, көп музыкантлар тілі шындай мұхит кәләгірге. Міне бұл Максим түрлі этник инструментларны бір-бірсіне қошып, міне шындай композициялар жаза. Бұл нешіктір видеосы да, хәтта форматы да нешіктір 90 жылдардан. Ләкин қара, ол бір традиционный инструментті қолданмай, барабандардан қолайынды. Қара нәрсе. Демек ол олардың тауышларын синтезесі. Башта яздыра ол инструментларына, оннары өзінің контроллері аша оңарға басып тауышларын шығара ойны. Яғни бұл ғади синтезаторларына қоланып ішлей тұрған егіт түгіл. Шусы білән қызықлы. Қарағыз әлі, мен сіздің мұнда жыршылар бар ма? Бар. Сіз көрсеттіңіз міне мұнда айырым, мәселен, музыка жыршыларны ижат ете. Бар ма кім жырлай? Мәселен, жыршыларны, музыкантларны, оннары саунд дизайнерларны, яғни конкрет ниндейдір вазифа өтәуші кішілерні біз айырым исемлікке жейдік, һәм шушы исемлікке тіләсә қайсы қатнашушы у исемлекне ашып, аңа мөрәҗәгать итә ала. Ягъни, миңа мәсәлән тректа саунд дизайн кирәк. Безнең монда хәтта саунд дизайнер да бар. Аңа контактын аша, шалтырата. Саунд дизайнер аныстагы нәрсә? Төрле музыка, төрле тавышлар өсти. Ишек ачылу тавышын, урам тавышын һәм, гомумән теләсән тавышын. Бераз әле җырчы Шигапова Розалия һәм губная гармоника кызык. Шигапова Розалия Рисурна барыш. Розалия Шигапова, ул инде ул домбырда уйный, Кобан күлендә хәтта аның Регина исемле. Чыгыш ясаганы бар. Регина Абзалова димәк. Мен гомумән менә солист буларак домбырада чыгыш ясаучы кешеләрне күп белмим. Шуңа күрә мен моны аерым үземә саклап калдым. Үзе уйный, үзе җырлый. Юк, ул бартик уйный, ул бартик музыкант. Шуңа күрә ул безгә үзенең домбырадагы концертын җибәргән. Хәзер уйный башлый. Бу димәк профессиональ, путешествие кузнечика в Сицилию. Рояль аккомпанемент ролінде мұнда домбыра, қалды инструмент соло ролінде. Просто қарас білетін домбыра ол шонды бір классик инструмент. Ағайетті кіші ана қалы екен, все демек ол рок музыка, поп музыка кірмейшек деп яғын айтылар. Яғын сен көресің, бір кіші бір беріліп ойны мұнда. Там бір кіші ұнды етеге. Ол көңілі білен рок-н рол. Сезілі енді мұнда кішінің. Шо біз аны бик еш көрәйдік, мәсәлән, Кабанда елны шығыш ясыл башқа урыннарда. Шо айда. Классик музыканы. Менә бар Вера Кожеманова, Вераны куй. Вера Кожеманова ул бик көчле вокалист, этник музыкага шулай бирелеп эшли, шулай ук. Сезгә видеосы Телефонга төшергән. Народная тема, ягъни халык музыкасына язылган теманы. Мында инде ул үстең төркеме белән уйный. Татарча? Чувашча. Юк, Тура Брамалай дип ишеттем. Демәк, джаз төркеме. Төркеме джаз үзе төрле стильләрдә җырлый. Кара, губная гармоника.
Безе башта безгә сәер булып күренде, ләкин чынлыкта без аны ачкач, кайда әле губнага? Без аны Instagramда ачкач, хәзер Instagramга кирип ачабыз. Ул безгә шактый шулай шактый кызык булып күренде. Чөнки нигәдер губная гармоника миңа бик ошый аны тавышы. Ул ничектер ни? Белмим. Күңелле итәме шунда музыканы? Ул шундый яхшы компанияда утырып, озын-озын көйләр сузып утырыр өчендер, бәлки. Кемдер гармон суза, а кемдер гармоника суза. Суза. Бер егет гармоника сайлый. Һәр кешенең үз таланты. Аны һәм аны куллана белергә кирәк. Бәлки аның инструменты да кемгәдер ярап китәр. Шуңа күрә без аны алып ташламыйбыз. Һәм безнең катнашучыларга шундый Күрсәтәсең, менә бу бар. ярдәм итәр өчен шушы исемлектә калдырабыз. Безнең тагын бер җир чыган вакыт калды, беләме? Ну, җырчылар бездә Татарстанда әлбәттә күп. Без аларны үзебез дә танып, тыңлап беләбез. Әле шагыйрьләр сезгә нәрсә җибәрде? Алар, ягъман алар үзенең теге шигырьләренә булган сылтамалар инде һәр шагыйрьне хәзер бар ВКонтактеда булса, сайтларында җайлаштыра. Димәк, алар видео яздыралар, шигырьләрен укыйлар. Юк, инде текстларын укыйлар, текстларын җибәрәләр. Инде текстларына кирәк. Гомумән без теге елны да инде шулай, чөнки дөресен миңа бу зур проблема. Шагыйрьләр безнең теге бу игътибар бирми, нидер лабораторияларга алар бит үзләре ничек торалар анда, шигырьләр язалар инде кай вакытта. Үз дөньясында яшәйләр. Дөньясында яшәр кебек. Дөресен яңа сүзләр җитешмәй. Безгә биргәндә күп безнең теге музыкантлар менә элек булган шагыйрьләрнең текстларын алар да ничектер менә куяр музыкага. Һәм ул берничек тә катышмый бер-берсенә, чөнки килешми инде, чөнки mesela гомумән Мөдәррис Әгъләмов синең турында җырламаган ул. Язмаган ул шигыренне. Ул синең тормышың турында түгел. Ну заманча текстлар җитмәйдә. Вакытта җитешмәй. Һәм икенчедән алар үзләре менә шагыйрьләр алар җырлар яза белми әле. Алар шигырьләр язалар. Шигырь язу белән җыр язу бик төрле әйбер. Һәм шигырьдә шимит күңелең белән биреләсең, дә метафора төзисең, әйме. Ул шигырьне беренче тапкыр укырга кирәк. Юк, анда башкача, анда музыка бар. Өстәмә бер әйбер тагын. Бу музыка синең теге хәбәр төсмерлегенә өсти алган мәгънәне. Ритм. Ритм. Мәсәлән, әгәр син моңсу шигырьне бик дәртле музыка уйныйсың икән. Бар теге, мәсәлән, Ришат Тохватуллин синнән башка җыры. Ул шундый бик моңсу бит шигырендә. Исеңдәме? Анда музыка шундый. Исеңдәме? Кытылдым кебек монда. Вот, шуңа күрә, белмим. Без сөйләшкәндә Ильяс нәрсәдер үзен либидо. Инде бер төркемне алар безгә бөтен катнашучылар аерым безгә гариза бирделәр. Самый кызыгы аларның исеме кириллица. Кириллица. Не латиница, не арабица, без әйттек, белмибез. Мәсәлән, мин музыкант түгел, мин заявкада җибәрмәдем. Минем өчен бу лабораториядә ни кызыгы бар? Кая килә алам мин? Әлбәттә, лабораторияга үтмәгән, финалына үтмәгән кешеләр дә моннан файда алалар. Чөнки 2 атна дәвамында 10-нан артык ачык лекция булачак. Ул лекцияларның җадвалын сез безнең социаль челтәрләргә кереп карап үзегезгә язып ала аласыз. Шулай ук төрле музыкантлар җырлый җирләрдә без афишаларыбызны элдек. Һәм беренче лекциялар 14 октябрьдә башлана. Карале, син үзең кемне тәкъдим итәр идең? Бу прямо асыл таш. Төрле кешеләргә төрле темалар шар дип уйлыйм. Мәсәлән, музыка белән, тавыш яздыру белән бик җитди шөгыльләнүче кешеләргә шул Илья Лукашев, Роман Уразов һәм башкалар белән танышырга. Илья Лукашев Termates'ның төп звукорежиссеры. Ул ягъни аның альбомнарын да яздыра, концертларда да эшли. Termates ул билгеле шул супер төркем. Роман Уразов ул безгә узган елны килгән инде ул, мәсәлән, Манижа белән эшләүче егет. Теслабойның тавышы режиссеры. Шундый бик теге гашык ул, шулай ук экспериментларга гашык кеше. Мәсәлән, син музыка белән бик кызыксынмасаң да, мәсәлән, син татарлык дөньясын ачасың килә икән, бездә татар музыкасы. Бездә бар Геннадий Макаров, ул заман теге элекке булган инструментлар белән кешене таныштыра. Татар музыкаль цивилизациясы турында сөйләшә. Эльвира Камалова ул татар классик музыкасында сөйли. Ягъни без нигә шундый идеяга килдек? Кеше менә бу
информация мәгълүматны алып, чынлап татарча җырлар ясайды, димме? Теге, ягъни татар сүзләренә куштырып, нидер менә бу татар җырлары дип түгел. Ягъни безнең бит бар борынгы тарих, безнең бар шундый бай мирас, диктаны кулланырга була, менә хәзерге заманча мәдәниятне куштырып. Чөнки менә бу егетләрнең кызларның нинди шундый бар плюслары, яме алар бөтенләй башкача теге мөхиттә кебек кайный, син үзең күрәсең бит, яме. Һәм син узган елны менә үзе әверне күрдек, мин утырам торган ул солбарында һәм яңа җыр яңгырый, ул бөтенләй элекке булган татар җырларына охшамаган һәрберсе, яме. Чөнки ул сәер ди минемчә. Чөнки кешеләр яңача килделәр бу бергә. Без ничек тә менә тайпылдык бер урында басып тордык. Алар яңа адым ясадылар. Һәм менә булар да Алла бирсә, шулай ничектер тагын беренче адым алда китәчәк һәм бу заманча татар музыкасы бөтенләй башкача теге. Димәк, карагыз, булар хәзер музыканы язып бетергәннән соң, шуннан соң буларның безнең кичә буламы шундай? Музыка кичә. Башта без алар язган альбомны кичкенә концерт форматында бар идек, ябык форматта тәкъдим итеп карыйбыз журналистларга, музыка сөючеләргә, музыкаль журналистларга. Кызык булачак. 1 ноябрь алар үзләренең беренче концертын монда Аудиоказан студиясында уйнап күрсәтәчәк. Һәм бу концерттан соң инде төрле хаталарны төзәткәч, материалны шомарткач, ала бирсә, без Камал театрының зур сәхнәсендә ачык, барсына да ирекле ачык концерт тәкъдим итәчәкбез. Камал театрын сайладыгыз? Әйе. Игасы. Ничек сиңа? Казань-Арена, Татнефть-Арена, Камал театры. То есть шундай неләр площадка. То есть мин әле күз алдына китерә алмыйм. Монда электрон музыкада тыңладык, хип-хоп. Ул яңгыраячак Камал театрының сәхнәсендә. Монда минчә беренче ничек җиддирәк. Халыкта әйтә, сез нәрсәдән дә беренче журналист, без монда безнең сәнгать. Әсәсенә анда сәтранда, шулай фигня инде. Димәк, әгәр зур сәхнә, димәк, сиңа тагын да теге җиддирәк әзерләргә тиеш, беренче әйбер. Икенчерәк, син утырганда син музыканы башкача тыңлыйсың. Әйе, кеше кумыша аламаганда. Димәк, бу музыка бөтен эшкәрәкләрен булыр. Махсус моңа яраклашкан залда әзерләнеп, үз вакытыңны планлаштырып. Мин уйлаган идем, бу шундый андеграунд тусовка. Шуңа күрә минем туры килмәде ни Камал театры белән. Без хәзер менә андеграунд тусовкадан зур сәнгатькә таба бурылабыз. Без син белән бер-ике атнайлык бардык. Без бер барыбыз да бардык Камал театрында. Һәм хәзер алар менә шундый яңа спектакльләрне куялар, әйме? Яңа драматурглар. Бу киресенчә андеграунд без молодежный вторник. Без аларга тартымыз, алкыйчылар безгә тартылалар. Әйе, монда ике яктан да монда ике яктан да бер-берсенә бер-береңә таба атлау бар дип саныйм, һәм бу безнең өчен бик куанычлы хәбәр. Аңлашылды. Димәк, Камал театры шундый переформат ишә һәм сездә үзегездә. Алар өчен дә яңа формат, безнең өчен дә. Әйе. Һәм катнашучыларыбыз өчен дә яңа стимул, үзләренең җырларын тагы да җентекләбрәк. Үзләренең җырларын тагы да сыйфатлырак, җентекләп уйланып һәм зур сәхнәгә яраклаштырып иҗат итәр өчен. Аңлашылды, ярый уңышлар. Шуның белән безнең подкаст тәмам. Кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан.